Қазанда яз, иділді бұзаға, көзетәбіз ярдан елғаны, искә түші, бұздай тарқаланып, шаулап өткен яшілік еллары. Біз не бары 18-де едік. Үшпішмақлы хатлар язғанда, акыплардан туры қайтып кірдік университетлі Қазанға. Актывыда соңғы дәріс біткәш, біреу тартты менім жеңімнен. Бұрылуға көрем бір яш жігіт, таяқ тұтқан, сұры жөнелден. Тик кімлікті білмеймін дәшірге, ikimiz де ауыз ерабыз. Ильич білім алған яқты залда тұлқынланып басып тұрабыз. Мен ikimiz де шара көбік шандыр. Ikimiz де бойға кішкіне, мен Нуруллин бұлам, мен Хусайын, танышыға тіллер шешілі. Шауғыр келіп университеттен шығып кеттік иркен ұрамға. Әурамда юкем олайлары сары яфрақ шешкен юлларға. Желді ойны бейі күләдір зистәнкелер күзнің. Зистәнкелер күзнің бір нәсі. Яшілікнің жеті зеліні жеңіп, жирен аттай келі жилесі. Жиллер қайра, шинел шабыларын, жил үрмәлі жиннер ішіне, күзгі жиллер қырыс вақытларыны, акопларыны искә түшірі. Қазанда яз, жылы құяш қарай, жил шабагылы ғайреттер шешіп, иске алып ешлік иртелерін. Біз йөрибез ярдага білешіп. Син шинеллі Ибрай түгілі хәзір, профессор син, фәннер доктора. Хылқың шул уқ, уй һәм фикерні ярып саласың гіл туп тура. Фән мәйданы дейсің күпер түгіл, жеңел гіне үтіп кетерге. Мақсатыңа жеттім дегенде де топ боласың көпме кертеге. Дауларын қышның ұзғашқына, көңіллерде туа балқып яз. Одым қою, қылашкең болса да, ғилім жетмей ғаман уақыт аз. Фән дүниясы ұлы, әбит тұрмыш yolu башланды тор, дымлы акопта. Шинельсіз да біз солдатлар дейсің, керек түшті, керек уақытта. Біз Ибрахим ұзақ ердік ярдан, су бойларын урап туғайна. Бик тәфсилеп сөйледің син, рәхмет, шын туқайна, туры туқайна. Туйғаншы бір шүкірдәштік бүгін, күн өтмәді демек заяға. Тик тұрмас жел мұңғайыма түшкен, соңғы шешлер білән жайра. Идел ғаман оқтарылып аға, тортқалаша дулқын жел білән, иделлерден оққан оқ бұзларны ұзатабыз бүтін ил білән. Ватанда яз. Рәхмет. Хайырлы көн, хөрмәтле кунаклар. Сезне Габдулла Тукай әдәби музейында танылган язучы, тәнкыйтьче, әдәбият галиме Ибрахим Нуруллинның туына 100 ел тулуга багышланган әдәби музыкаль кичәдә күрергә бик шатбыз. Бүгенге шарабыз Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты белән берлектә әзерләнде. Һәм бүгенге кичәне институтның студентлары Гыйздатуллин Рәлиф белән Гыйләҗева Ризалә башлап китте. Казанда яз. Мәхмүд Хусәйнов әсәре яңгырады.
Һәм менә бүгенге кичәдә сәламләү өчен сезнең каршыгызга Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, танылган язучы, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты, Язучылар берлеге җитәкчесе Ркаил Зәйдулланы чакырасым килә. Ркаил абый, рәхим итегез. Исәнмесез, милләттәшләр, кардәшләр, студентларым да җыелган күренеп тора. Ибрахим ага Нуруллин белән мин бик нык аралаштым дип әйтә алмыйм. Мин университетка кергәндә ул татар бүлегеннән рус кафедрасына күчкән иде. Анда инде безнең татар бүлегендә татарларча ниндидер керәшләр, ниләр булгандыр күрәсең. Әлбәттә, Ибрахим Нуруллин күчеп татар бүлеге ниндидер уңышка ирешмәде, киресенчә рус бүлеге уңышка иреште дип уйлыйм мин. Менә беренче тапкыр күрүем, әле дә күз алдында, ул лифтта басып тора, мин кердем, лифтка таяк тоткан. Ибрахим Нуруллин әлбәттә мин белә идем. Мин мәктәптә укыганда ук аның Тукай турындагы әсәрен атаклы әсәр, ул инде рус теленә тәрҗемә ителеп Жизаил сериясендә чыкты һәм ул заманнарда бердән-бер татар язучысының, бөек татар шагыйрь турында язган китабы иде ул. Мин хәзер белмим инде, Жизаилда бәлки менә безнең Алия Кәримова Мәскәүдә яши торган Муса Җәлил турында язып бергән иде, бәлки басылып чыккандыр. Хәзер кайда нәрсә басылганын бик белеп бетереп тә алмый, кызганычка күрә. Ибрахим Нуруллин менә әйттеләр, Мәхмүд Хөсәйннең шигыре белән башлап җибәрү минемчә бик символик мәгънәгә ия. Чөнки алар менә күптән түгел генә Мәхмүд Хөсәйннең дә 100 еллыгы булды. Алар димәк 1 елга булганнар. Икесе дә сугышта катнашкан, сугыш ветераны. Ибрахим Нуруллин инде аягын калдырып аткан кеше. Мәхмүд Хөсәйн тупчы булып, бик күп сугышчан, орденнарга ия булып, ул үзе әйтә иде мәрхүм. Мин Муса Җәлилдән кала, татар шагыйрьләр арасында Муса Җәлилдән кала икенче бик күп орденнар алган кеше дип. Аның чыннан да сугышчан хезмәт түгел, сугышчан Кызыл Байрак ордены, Кызыл Йылдыз ордены, Дан орденнары бар иде, хәтерлим. Без аның белән шигырьләр язучы буларак инде мин һәм ул да ныграк аралашып калдык. Һәм ул һәрвакыт Ибрахим Нуруллин турында зур хөрмәт белән сөйләде, ләкин мин аны үземдә белдем бераз соңрак, чөнки менә язучыларның Тукай клубында чыгыш ясасынмы. Сәле без менә 89 елда мине иң яшь язучы буларак Татарстан язучылар берлегенең идарәсенә сайладылар съездда, һәм ул идарә әгъзалары арасында Ибрахим Нуруллин да бар иде. Мин һәрвакыт аңа соклана идем. Ул һәрвакыт боргалап тормыйча туры әйтә торган кеше иде. Үзенең принциплары бар иде. Әгәр дә инде ул берәр нәрсәгә ышанса, аны һич ничек дә ул үз фикереннән кайтарып булмый иде. Бу әлбәттә кайчагында аңа кыенлыклар да китергәндер. Тәгаен кыенлыклар китергән инде сүздә юк. Андый кеше ул һәркемгә бит ошап бетми. Үзенең фикерен уйдырып әйтә торган кеше. Һәм аның әлбәттә хезмәтләренә игътибар итсәк, ул Тукайның инде Тукайчы дигәндә менә хәзер Тукайчылар шактый, ләкин Тукайчы дигәндә күз алдына иң беренче булып, иң беренче нәүбәттә Ибрахим Нуруллин килеп баса. Ул бит әле Тукай турында менә шушы атаклы китабын гына түгел, ул аның турында хикәяләр дә язды, аның бала чагы турында пьеса да язды. Һәм гомумән ул Тукай рухы белән яши. Һәм әлбәттә хулык инде ул тумыштан килә, ләкин менә Тукайда бит Тукай турында да истәлекләрдә әйтәләр, ул шулай бик принципиаль һәм турысын әйтә торган кеше булган. Шуңа күрә аларның минемчә хулыклары да туры килгән. Үзеңә бит ниндидер тормыш юлында маяк эзләгәндә барыбер син үзеңә ашаган һәм кешене сайлыйсың һәм син үзеңдә әлбәттә аңа ашарга тиеш. Тукай ул һәркемнең үз Тукайы. Менә Тукайчыларны укыйм мин, Тукай турында әле дә бит мәкаләләр, эзләнүләр чыга. Һәркем үзенең үз кимәленнән торып Тукайны бәяли, Тукайга ниндидер Тукай турында фикер йөртә.
Ул, демәк, аның Тукай аңа үпкәләргә ярамый. Ул син Тукайны дөрес сурәтләмәгән дип, син аны дөрес язмыйсың аның турында дип. Ул аның Тукайы ул. Шуңа күрә Ибраһим Нуруллинның Тукайы, менә ул чыннан да көрәшче, мәйдан ортасында басып торган һәм үз сүзен сүз итә торган шәхес. Аннары, әлбәттә, ул бик яхшы белә иде Тукайның ялгыз гына булмаганын. Әйтәләр бит әле, один поле не воин дип руслар. Чыннан да бер генә кеше бик тырышса да, ул барыбер үзенең максатына барып ирешә алмый, аның янында тарафдарлары булырга тиеш, аның юлын уртаклашучылар булырга тиеш, юлдашлары. Шуңа күрә Тукайның даирәсе, ул бит инде иң беренче, әлбәттә, шулай ук искәчә Фатих Әмирхан. Һәм ул Фатих Әмирхан турында да шундый китап язды. Хәтта безнең китап эшәтендә атаклы кешеләр тормышын татарча вариантында эшләгәннәр иде. Ул Фатих Әмирхан турындагы әсәрен шулай ук шул сериядән китап булып дөнья күрде. Аннары инде менә заманалар үзгәргәч, ул әлбәттә Гаяз Исхакый иҗаты белән кызыксына башлады һәм кызыксына түгел, Төркиягә барып, архивларда казынып, яңа мәгълүматлар туплап, һәм әлбәттә гомер биргән булса, Аллаһы Тәгалә ул Гаяз Исхакый турында да шундый ук китап язган булыр иде. Гаяз Исхакый да шундый ук хылыклы булган. Аларның барысы да менә мин Ибраһим Нуруллин язган шәхесләрне искә алам да, алар Ибраһим Нуруллин белән барысы да менә шундый bir kılıktarak kişi zaman göz aldığına gelir. Belki ben yanlışandır da, ben ol çılda yaşamayan, ben İbrahim Nurullin'e okup fikir yürütətərən kişi. Tamam bir eytesim kelgen sözüm, İbrahim Nurullin eytemid ol bir maksat algan eken, ol maksattan hiç de çekine тұрған kişi түгел idi. Ol elbette Sovet vakitinde terbiyelenip formulaşkan kişi bitindi. Hem ol sosyalistik realizm taraftarı idi. Hem ülgençi şu niyene özünün konsepsiyasına, özünün pozisiyasına doğru olup kaldı. Bu dersine etkende bana kağızlarda biz okuyup istek bitini yaşandı. Komünist indi buladı deyip. Namuslu, üstün eyde durgan, yalağaylanmay durgan. Bana şunday ideal komünist idi ol dersine etkiye gerek İbrahim Nurullin. Anday komünistler kızganışka göre o zamanda onlardan başka bir yok idi. Hem bütünde yok idi içinde bayın. Şu an göre ayrılıp duraydı. Ol sağındıran da kişiler. Çünkü üst süzün eyte durgan kişiler her zamanda da gerek. Bizning bugünkü zamanda bigrek de gerek. Rahmet sizge. Rahmet Bigzur. Bugünkü kişimiz indi Mağlı Saz Şınları deb atala. Ул әйткәнемчә, күренекле әдәбият галиме, тәнкыйтьче, язучы, остаз Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты профессор Ибраһим Зиннәт улы Нуруллинның 100 еллыгына багышлап әзерләнде. Әлеге чараны без Казан университетының филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты белән берлектә әзерләдек. Галимнәр, студентлар тырышып, мәгълүматлар туплап әзерләнде һәм сезнең каршыгызга хәзер университетның татар әдәбияты кафедрасы мөдире, филология фәннәре докторы, профессор Сафиуллина Флора Сагитовна чакырып идем. Флора Сагитовна, рәхмәт. Hürmetli ustazlarımız, hürmetli Tokayşı galimler, Tokay Premiyası laureatları, kollegalar, yaratkan studentlarımız. Elbette bugün gümümen aprel ayı Tatar dünyasına Tokay fenomenin bergen hem bizni Tokaydan ayırgan ay. Şuna göre biz özümüzni bilgenden birli nәк менә шушы айда аеруча Габдулла Тукай иҗаты, аның эшчәнлеге, аның илебезгә, халкыбызга, милләтебезгә хезмәте турында яңадан яңа искә алу кичәләр үткәрәбез. Тукайны һәр ел саен яңа яктан үзебез өчен ачабыз. Һәр яңа буын Тукайны үзенең шагыйре итеп танысын өчен sanlı çağrılarda ötkərəbiz. Əlbəttə, Qazan Federal Universitetinin Filologiya һәм Мәдәният ара bağlanışlar institutunda aprel ayında küp sanlı çağrılar ötkərilə. Алар fənni də, muzikal da, ədəbi də, tənqidi də yönəlişdən, яңа baştan Tokay icatın
укучыларыбызга жеткирүү максатынан, килешек буынга жеткирүү максатынан үткәрелә. Шушы оңайдан менә бүгенге чарада нәкъ менә шушы юнәлештәге чараларның берсе булып исәпләнә ала. Бусы әлбәттә башкалардан аерылып та тора, чөнки бу беренче чиратта Тукай гыйльмияте бәйрәме дип атарга мөмкин. Ягъни күп еллар буенча Габдулла Тукай иҗатын өйрәнү юнәлешендәге күп санлы галимнәрнең хезмәтләре үзе инде гыйльмият буларак өйрәнеп, аның да тарихы өйрәнелеп дәрәҗәдә үскән икәненә бүген без шаһид булып утырабыз. Һәм менә шушы Тукай гыйльмиятенең төп уртасында торган, нәкъ менә Тукай иҗаты хакында төп сүзне әйткән шәхесләребезнең берсе Ибрахим Нуруллин исемен яд итү, аның хезмәтләрен яңадан барлау, аның шушы Тукай гыйльмиятенә керткән өлеше турында сүз булачак бүген. Һәм инде сезне бу залда нәкъ шушы кичәдә килүегез белән бер яктан тәбрик итәм яшьләрне, чөнки сез бәлки үзегез өчен яңа исем ачарсыз. Олы буынны әлбәттә шушы чарага килүегез өчен олы хөрмәт белән алдыгызда баш иябез, чөнки сезнең буын нәкъ менә шушы шәхес белән безнең буынны без нәкъ менә яшьләргә шушыны җиткерүчеләр инде монда 3-4 буын шушы залда утырабыз. Әлбәттә шушы бәйрәм уңаеннан кафедрабызның эшчәнлегендә аерым тагын да зур нәтиҗәләр дә булды. Нәкъ менә сезнең алдыгызда бүген тәкъдир ителәчәк китапта безнең кафедра укытучысы тарафыннан эшләнде, алар турында алдан сөйләрбез әле. Китап хакында мин инде сезгә атап әйтәсе килгән сүзем мәдәни җомганың үткән атадагы номеры безнең студентыбыз тарафыннан Гөлфия Расиловна җитәкчелегендә эшләгән бер мәкалә, ул шушы уртадагы беттә бер инде тулы бер урта битне яулап тора, алып тора. Бу да безнең студентларыбыз белән эшләүебезнең нәтиҗәсе дип әйтәсем килә. Хөрмәтле шушы чараның кунаклары, катнашучылар, һәрберебезгә Тукай гыйльмиятенең асылын җаныбызга сеңдерергә насыйп булсын иде. Һәм үзебезгә киләчәк буыннарга да җиткерә алырлык мәгълүмат та, хис-тойгы да тупларга насыйп булсын иде. Хәерле сәгатьтә бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур, Флюра Сәгитовна. Кичә безне шулай ук университет галимнәре дәвам итә. Һәм хәзер сезнең каршыгызга фәнгә багышланган гомер исемле чыгышны ясар өчен Казан Федераль университеты филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты галиме, доцент, филология фәннәре кандидаты Таһир Шәмсигалиевич Гыйләҗевне чакырасым килә. Hürmetli okutuşlar, hürmetli alimler, yazıcılar, elbette bizning için bir kaderli bulgan studentlar, hem bizning Tukayımızın Edebi Muzeyi'nin her vakitte gecelerinde aktif yürüyüşçüler, şulay yok bizning Galimcan İbrahim isimli Dil Edebiyat Sanat İnstitutu'nda oturalar, galim ulemeler, Tataristan Fenler Akademisi'nden de var. Bik züttü bir rahmet şuşu kişiye kilüğüzge. Elbette bizning söyleşu biruk şahslar tiresinde, biruk temalar tiresinde bara. Mine bugünkü kişide bizning bir-birisi bilen bik tığız beylengen şahslar turunda eğitildi. Anın birisi Abdullah Tukay, ikincisi İbrahim Nurullin. April ayı Abdullah Tukay'ını dünyaya getirgen, April ayı Abdullah Tukay'ını bizning Arabistan alıp gitken. Indi kişi 18 April günü şuşu özünün fənni ömrün yaşav yemin, yaşav təmin Tukay'ını öyrənüge, anın mirasın bizge qaytarıva bağışlagan İbrahim Nurullin'in tuğan günü. Mene onlarının ikisinin April ayında tuğuları da nindir bir şıraklığına hal bulmasqa gerek. Görəmişsin April ayında İbrahim Nurullin şu Tukay'ını məngiliştirecek, İbrahim Nurullin bizge böyle gitken. Abdullah Tukay özünün İbrahim Nurullin özünün
Тукай ягадан уланы 2000 елда тулландырып, үзе вафат булгач Розалия Мардановна чыгарды. Моңлы сашыңнары бик матур исемдә романтик, шартлы романтик роман әсәр Үлемсезлеккә таба дигән бүлек ачып җибәрә шу китапны. Ибрахим Нуруллин да үзенең бөтен фәнни егәрлеген, көчен Тукайның тормыш юлын, иҗатын өйрәнүгә багышлап, концептуаль характердагы фундаменталь хезмәтләр язып, әдәби әсәрләр язып, әдәбият мәйданында үзенең исемен Тукай кебек мәңгеләштерде. Инде Ибрахим Нуруллинның дәрәҗәләре әйтеп үтелде. Әлбәттә, игътибар иткәнсездер, аның берсе аны бирә алмыйча булдыра алмыйлар иде. Абдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасының премиясе бүләгиясе һәм әлбәттә ягадан Татарстан Республикасының язучылар берлегенең Аяз Исхакый исемендәге бүләге. Игътибар иткәнсездер, Ибрахим Нуруллинның безнең хөкүмәтебез тарафыннан, рәсми ишмалар тарафыннан алынган бүләге юк. Гәрчә ул аңа бик лаек булса да. Рыкайл әфәнде аның айрым бер халык сыйфатларын әйтте, айрым бер мәгълүматларын әйтте. Кабатлаулар булса инде гафу итәм, аннан башка була алмый. Мәгълүм булганча ул 1923 елда Ульян өлкәсендә Мәләкәс районы Бәрәү авылында мөгаллим гаиләсендә дөньяга килә. Аннан соң аның әтисе мөгаллим булу сәбәпле Күрәк авылдан авылга районнан айрылга күчеп йөрү туры килә. Ул ягадан Малыклы авылында, Малыклы районы Әбдери авылында 7 еллык мәктәпне, ягадан Мәләкәс шәһәрендә 8 еллык мәктәпне бетерә дә Казанга юл тота яшь егет. Ул мех техникумына укырга кирә. Бик ватан сугышы башлана, яшь егет, кан кайнап торган егет бу вакыйгага күрәмсең битараф кала алмый, үзе теләге белән 18 яшьтә фронт армияга китә. Анда күпмедер күләмдә күрәмсең хәрби әзерлек үтә. 42 елның октябрендә Сталинград фронтында Әстерхан өчен барган сугышларда катнаша һәм каты яралана. 1 ел госпитальдә дәваланганнан соң туган ягына кайтып, балалар укыта. Менә шушы күрәм аңа иҗат сәләте, дәрте яшьтән салынган. Ул кулына шушы каләм ала һәм хикәя яза. Элекке совет әдәбияты ягадан хәзерге казанлылары республиканың үзәк матбугатында беренче хикәясен бастырып чыгара. Казан дәүләт университетында 1 ел элек кенә ачылган татар тел әдәбияты бүлегенә укырга керә. Студент елларында ук әдәбиятка, фәнгә, әдәби хәрәкәткә битараф булмаган Ибрахим Нуруллин актив катнаша, үзен көчле студент, иҗади шәхес, көчле шәхес итеп күрсәтә. Университет тәмамлаганнан соң аны татар әдәбияты каршындагы аспирантурага калдыралар һәм ул Мөхәммәд Гайнуллин җитәкчелегендә Абдулла Тукайның иде эстетик һәм әдәби тәнкыйди карашлары дигән темага кандидат диссертация яклый. Ул заман өчен гайрирәк хәл, ул докторлыкта озакка сузмый. Тиз арада өлгертеп докторлыгын да яклый. Шушы Абдулла Тукай беренче тәүге җимеше Ибрахим Нуруллинның алга таба бөтен киләчәк тормышын юнәлешен билгели. Ул Тукайга багышлый гомерен. Менә мин үзе шушы чыгышны әзерләгән вакытта ягадан монографик бүлек әзерләгән вакытта Ибрахим Нуруллинның үзенең мәкаләсендәге әйтелгәнчә бер-берсенә ритме кебек береккән, бер-берсе белән үрелеп киткән һәм бер-берсен әйткәннән соң икенчесен әйтергә мөмкин булмаган, әйтүне сорап тора торган юнәлешләрдә эшли. Тукай 20нче гасыр башы татар әдәбиятының үзәгендә. Һәм шушы Тукайга булган мәхәббәт, аның иҗаты ягадан аны алып килә безнең татар әдәбиятыбызның алтын чоры 20нче гасыр башына. Менә шушы 53нче елларда ул кандидат диссертациясын яклый, әмма күңелендәге үзенең
birinci kalem tibiretip edebi icat bilen başlayıp jibergen İbrahim Nurulin yıllar şatında kala. Fen yılından gidergemi ya bulmasa edebi icatqa özün bağışlargami. Şoşu vakta anın dayanışı, yardımcısı her vakitte anı türlü vakitlarda yoklagan, dayanışta bulgan Rızılın Mardanovna tomanlarga yıllar kumuldu degen isteli hatirelerinde mına bulay iske ala. Sözünü özümüzün 4. kurs studenti Valiyev İlfat'a veririz. Rahmetiniz. İbrahim için 1955-1962 yıllar arası icadi şartlık ımtılışlar bilen birge ikilenüler, izlenüler şıra buldu. Nefis icat hem fen arasında kalıp kaysısına üstünlük birerge ikenin anıqlı olmay izalandı. 1961 yılda ol bir yılga tülevsiz otpusq alıpta qaradı. Soğuş veteranı bularak 43 sun pensiyası var idi. Min yolkunda işleydim indi. Anda hizmet hakkı da kübrek, gönararı da zorrak. Artık aptıramadık özüm. İbrahim'nin canlı edebi eserler yazı yağında. Piyasalar üstüne ol Tukay turunda hikayeler siklini başlayıp jiberdim. Yazı Urler povesti üstünde işledim. Dik bu ülkede yaş umursuzluklar kabatlana başladım. Onun Yıldız'ın Galesker Kamal isimindeki Akademiya Teatrı kabul ettim. Bu yılmadım. Onu sahneleştirirge deyişli rejissör Şiryazdan Ağa Sarımsaqov teatrdan giderge mecbur buldum. Sonundan ul eserdeki tüp epizod Şerif Hüseynov'un Zübeyde Edem balasında kabatlandı. İbrahim'nin eseri Halk Teatrı tarafından gına koyuldu. Uritski isimindeki klubda koyulganda halk көп jıyılgan idi özü deyip yazam. İbrahim abinin tırmış ipteşi ona ruh, güç birgen Razalina Mardanovna hem fikirlerin bulay devam eden. Tukay Peterburg'da piyasası Rus dilinde televizyon spektakl rövüşünde telestudiyadan көрсөтүлдү. Ул вакытта тапшыруулар бары тик турдан турыгын алып барыла иде. Тасмасы юк. Габла Тукай ролен күренекле артист Проводоров уйнады. Ул гәүдәсе, кыяфәте ягыннан аңа бер дә охшамаган булса да, шагыйрьнең халкын кичерешләрен аңлап башкарды. Һәм без аны Габла Тукай дип кабул иттек. Тукай Петербургда пьесасын университетның драма түгәрәгедә әзерләде һәм аны Академия театрының ул чактагы бинасында күрсәтте. Хәтеремдә Гатаула Баязитов ролендә булгай Миркасим Султанов, Миркасим Госманов, Джаконданы Кыяш Симбекова, Тукайны Рим Кәримов уйнаганнар иде. Хезмәт өлкәсендә икеләнүләр фән файдасына тәмамланды. Гыйльми хезмәткә өстенлек бирү тормыш шартлары белән тәгаенләнде. Вакыйгалар куйрышы шул якны сайларга мәҗбүр итте. Рәхмәт. Yıllar çapında kalgan İbrahim Nurulin özün fən dünyasına bağışlay. Tukay estetikası degen hizmetten tış ul Tukay temasını tereneytü üçün Gapla Tukay yaşayan tirelikni, ul yazışkan vakitli matbuatni, edebi ul vakittagi edebi medeni fonunu nıklap tiren öğrenmiş yatırıp Tukay temasının tirenligine düşünüp jitmewini anlagan İbrahim Nurulin jingsiz kanıp işe kirişi. Hem tizden 1964 yılda onun Gapla Tukay icatı birinci Rus İnkılabı yılları degen monografi hizmeti peyda bula. Bu hizmette İbrahim Nurulin Gapla Tukay'nın halkçanlığın, onun sanatçı fikirleri özünçəligi, məğrifətçilikten tənkid edilmeye koşuşun, hem şulay ondagi janrlar türlügün tekşire elbette şur atmosferası bilgili bir kölemde İbrahim Nurulin kalemine de yığıntı yasay, onun içtimai siyasi karışların hem bigirek de İbrahim Nurulin Tukay'nın revolüsyon demokratik pozisyonu basın zor kazanış
итеп кабул итә, шушы позициядә Тукайның идеистик карашлары да өйрәнелә. Менә бу хезмәтнең әлбәттә бер ягына игътибар итегез, ул 60-нчы елларда Никита Сергеевич Хрущев исем белән бәйле җипшыклы елларында ярым демократ үзгәрешләр елында язылган. Шушы хезмәттә bir мине сискәндереп җибәргән bir факт булды. Ул 64-нчы елда язылган хезмәттә Гаяз Исхакыйны телгә ала. Һәм Габдулла Тукайның дөньяга карашларында шушы эсерлар хәрәкәтенең һәм аеруча Гаяз Исхакый абруйының зур булуын билгели. Bu хакта цитаталар китерә һәм кем Габдулла Тукайның шушы милли азатлык юлбашчысы, көрәшче Бийек Исхакыйга багышланган кем ул шигырен искә ала. Әлбәттә, менә бу үзгәртеп куюларның бер җиле дип карарга кирәк. Яңадан чыккан хезмәтләрдә бу фактлар бөтенләй төшерелеп калдырыла. Исхакый исеме телгә алынмый, кем ул шигыре бөтенләй Тукай җыентыкларында, Совет чорында чыккан җыентыкларда бер тапкырда телгә алынмый. Димәк, Ибрахим Нуруллин ягадан Габдулла Тукай тормышын, иҗатын фәнни юнәлештә өйрәнүдән тыш, аның күңелендә пыскып иҗат ялкыны ята. Шушы иҗат ялкыны аны ягадан тагы әдәбиятка тарта. Ул 60-нчы елларда Тукай турында хикәяләрен язуны башлап җибәрә һәм шушы елларда инде 20-нчы гасыр башын концептуаль өйрәнгән фәнни хезмәтләре басылып чыга. 62-нчы елда мәсәлән аның 20-нчы йөз башы әдәбияты лекциялар курсы беренче кисәк, 64-нчы елда 20-нчы йөз башы әдәбияты лекциялар курсы икенче кисәк һәм бу ягында тагында камилләштерелеп 1966 елда 20-нчы гасыр башы татар әдәбияты дигән кимәлдә һәм 82-нчы елда 20-нчы йөз башы татар әдәбияты дигән ул аны үзе дәреслек кулланма дип тәкъдим итә. Әмма мин башка галимнәрдә минем белән килешер дип уйлыйм. Бу һич кенә дәреслек калыбында кала торган хезмәт түгел. Ул монографик хезмәткә ия китап 20-нчы йөз башы татар әдәбияты. Шушы китапларда да ул Габдулла Тукай иҗатына аерым бүлек багышлый. Монда инде Габдулла Тукайның иҗатын өйрәнү, инде бер системалы төс алган, комплекслы өйрәнелгән, Тукайның идеистик карашларын үсеше, эволюциясе телгә алынган. Инде Габдулла Тукайның идеистик карашлары, фәлсәфи карашларын тамырлары булган, үзебезнең дини әхлакый әдәбият, шулай ук шәрык классикасы, шулай ук рус әдәбияты, халык авыз иҗаты, менә шундый тамырлар билгеләнә һәм аның Тукай иҗатында шушы килгән әдәби факторларның әдәби образларда шагыйрәне тасвирланышы, гәүдәләнеше билгеләнә. Инде бер кадәр безнең бу хакта сүз булды, мин санап кына үтәм. Димәк, шушы Тукай турындагы әдәби эшчәнлеге, Тукай турындагы фәнни хезмәтләрен искә алып, атаклы кешеләр сериясе, тормышын сериясеннән язу эше кемгә тапшырырга дигән фикер тугач, Мәскәүдән махсус рәвештә Ибрахим Нуруллин тәкъдим ителә. Һәм Ибрахим Нуруллинның китабы рус телендә Мәскәүдә ягадан 79-нчы елда үзебезнең татар телендә басылып чыга һәм инде 2000-нчы елда моңлы сачыңнары исеме дә басылып. Һәм ул моңа безнең республиканың олуг бүләге исем бүләгенә ия була. Шушы хакта безнең күренекле шагыйребез, классик шагыйрь, гаҗәеп дәрәҗәдә тирән фикерле, нәфис шундый шигырьләр остасы Роберт Әхмәтҗанов белән ничек искә ала. Рәхим итегез. Сүзне бирәбез 4-нче курсвенская Закирова Зиләгә. Әйбит, рәхим итегез. Тукай катламы дигән бүлектән. Истәлектән. Хәстәрле тормышның тәмен булганы килеш кадерле белүче, асыл зат, Олпат агай булып калды ул минем күңелемдә. Аңа хас иң төп сыйфат ул хезмәт, хезмәт, хезмәт. Ягъни, Әбүгалисина кебек гыйлем мәгънәләрендә туктаусыз казыну, гыйлем инҗеләрен бөртекләп шүпләү. Әлеге сыйфат әлбәттә аның хылык-гадәтләренә дә сеңми калмагандыр, дип яза талантлы, үзгә каләме булган татар шагыйре Роберт Әхмәтҗанов. Бу хезмәт шахтер хезмәте кебек авыр,
Тик айырма шунда гына. Ул җир катламнарын түгел, тарих катламнарын актара. Эшендә, тоткан юнәлешендә принципиаль, үҗәт дәрәҗәсендә үз сүзле галим, тәки шахтерларча казына торгач, Тукай катламына, шул чор мөхитенә килеп җитте. Тукай катламын ачып, биек шагыйребезне мөхите-ние белән безнең заман мәйданына чыгарды бит. Атаклы кешеләр тормышы дигән сериясендә чыккан Тукай китабы Ибрахим аганың тарих катламнарыннан биниһая зур хезмәт куеп табылган иҗат җәүһәре, иҗат диспесенең Мәрьям анасы булды. Күп эзләнде. Ниһаят тапты ул аны, шөкер. Моны кыен китап дип кенә булмый. Хаклыкның, тырышлыкның җиңүе, тантана итү иде ул. Хәер, шөкер, тир түгүнең әҗере дә, хөрмәте дә тиешенчә булды. Уллык бүләкне аңа Тукай гали җәнапләре үз кулы белән бирде кебек. Ибрахим ага Нуруллин гаять киң күңелле, кешене сөяр, самими инсан иде. Гадәттә, без кеше үзе дөньядан киткәч кенә аның кешелек сыйфатларын санарга күнеккәнбез. Жәл. Бу нәрсә гомергә шулай дәвам итә. Аның бер очы үкенеч дәрьясына тоташа. Рәхмәт. Димәк, ул Тукайчы галим 20-нче гасыр башы татар әдәбият тарихын өйрәнгән, аның күренекле вәкилләреннән шулай ук Ибраһимовлар, Дәрдмәндләр, Сәгыйд Рәмиевлар иҗатын өйрәнгән, Шәриф Камалга багышланган хезмәте бар, Камалчы галимдә дип әйтәбез, Әмирханчы галимдә дип әйтәбез. Һәм инде мин кабатлап тормыймын, Фатих Әмирханга да шушы калыптагы китабы язылу һәрберегезгә мәгълүм. Ул әле Тукайга караганда айрым бер минем фикерем түгел, Тукайга китабына караганда фәнни яктан, нәфислек, образлык ягыннан тагын да тирәнрәк дип бәяләнәләр. Шундый бәяләргә дә мин юлыктым үзе. Ибрахим Нуруллин әдәби хәрәкәткә дә битараф түгел иде. Ул принципиаль, гаҗәеп дәрәҗәдә тугрылы һәм фәнни әдәби әсәрләргә язган рецензияләрендә, язучыларның елгымлыкларында язылган докладларында, шулай ук аналитик характердагы күзәтү, исәп-хисап мәкаләләрендә фәннилекне, әдәби әсәрдә тормыш дөрестлеген чагылдыруны яклаган. Әлбәттә, принципиальлек бөтен кешенең күңеленә дә ошап бетми. Ибраһим абый Нуруллин гомеренең үз позициясенә тугрылыгын саклаган хәлдә, үз гомеренең соңгы сулышына кадәр шуның белән килешеп яшәргә яши. Ул аннан баш тартмый, күп авырлыклар күрергә туры килсә дә. Менә минем күрәмсең, менә шушы тугрылык Ибраһим Нуруллинга Тукайдан күчкән. Чөнки мөкиббән китеп яратып өйрәнгән язучысы Габдулла Тукай. Әлбәттә, шөһрәтне нинди бер шәхси биеклеккә ирешүне максат итмәгән, фәннилекне, дөреслекне, нәфислекне яклаган язучылар Ибраһим Нуруллинны аңлыйлар. Шул хакта аның мәсәлән Әмирханинекинең, Рафаэль Тухфатуллинның әсәрләренә биргән бәяләре, Нәкый Сәмбәтләр белән дуслык мөнәсәбәтләре саклап алуы шул хакта сөйли. Ибраһим Нуруллинның тәнкыйть эшчәнлеге һәм тәнкыйть сыйфаты турында хәзер без Зиннур Мансуровның савапка торырлык җаваплар хатирәсеннән Алимбек Вәлилә, үзебезнең 4нче курс студенты. Рәхим итегез. Ибраһим Нуруллинның айрым хылык сыйфатлары һәм татар халкының әдәби, мәдәни, рухи дөньясында тоткан урыны хакындагы уйланулары белән күренекле шагыйрь, публицист Зиннур Мансуров үзенең савапка торырлык җаваплар хатирәсендә уртаклаша. Әйткән һәрбер сүзен үз иңе белән күтәрергә өйрәнгән галимебез чыннан да үзенең эчке инанулы фикеренә һәр вакыт
хуҗа була белде. Тәнкыйтьченең иң беренче чиратта фикер иясе булырга тиешлеген ул шәкертләренә сабак биргән чакта да еш искәртеп килде. Үзен шундый итеп сизгән шәхес исә яхшы мәгънәдә үз сүзле булырга тиештер. Ибраһим Нуруллин соңгы нәтиҗә рәвешендәге фикерләренә үзе искәрткәнчә социологик һәм эстетик анализның органик берлеге аша килде. Бирелмеш табигате буенча ул туры сүзле булды. Коры филологик сүз куертуны, каләмне иреккә җибәреп язуны, ука-чукалы эстетизмны җүне сөймәде. Каләм әһелләренә урынлы-урынсыз күпше мәдхияләр яудырмады. Кемгәдер яхшылык эшләү максаты белән кәнфит өләшмәде. Бер кайчан да икейөзлеләнмәде. Ярымтоннар белән эш итмәде. Дөреслекне маңгайга әйтеп бирә белде. Художниктан ул тик бер генә нәрсә, хакыйкатькә хилафлык китермәүне таләп итте. Әгәр язганнарында берәр гөнаһ сизелсә, Ибраһим Гази, Фатих Хөсни, Габдрахман Әбсәләмов, Атилла Расих кебек зур әдипләрнең абруеннан да шүрләп калмады. Гадәттә, урталыктан саклана баручы җайлы ипле тәнкыйтьчеләрнең дошман көндәшләре булмый бугай. Ибраһим Нуруллин андыйлар җөмләсеннән түгел иде. Дөреслекне турга ярып әйтүе аркасында бик күп кыенлыклар да кичерергә туры килде. Әмма ул үзенең галимлек принципларына, кешелек намусына хыянәт итмәде. Сагындыра шундый затлар. Үзара рухташлар булган Нәкый Сәнбәт, Бакый Урманчы Гомәр Бәшир җитми. Әдәби хәрәкәтен өйрәнгән вакытта, Тукайга багышланган хезмәтләр язган вакытта, Ибраһим Нуруллин ниндер бер шундый тәэсир кала. Ул әлеге әдәби хәрәкәтне тулы чагылдыру җитмәгәнлекне. Шунда Советлар Берлеге таркалып, социалистик реализм постулатлары кире кагылгач, шундый мөмкинлекләр ачылу белән Гаяз Исхакыйның исемен, мирасын кайтару өчен көрәшә башлый. Бу тарих инде сезнең һәрберегезгә дә әлбәттә студентларга бик үк ачык түгел, инде галим күләмләргә ачык. Аларны ягаданрак тәфтишләргә сөйләрбез, ләкин бер генә фактка тукталасым килә. Ибраһим Нуруллин Советлар Берлеге таркалганчы Гаяз Исхакый исемен белгән, аның иҗаты белән таныш булган, аның аерым бер әдәби әсәрләрен укыган. Бу хакта Михаил Фридрихның ул алман галиме Доктор Тукайга багышланган аның монографик хезмәте басылып чыкты. Габдулла Тукай как объект идеологической борьбы дип һәм аңа бик фундаменталь, концептуаль кереш мәкаләсен яза Мирказим Госманов. Тарих белеме шулай ук нәфис әдәбиятка да сизгер җанлы һәм ошонда бер фактны искә төшерә. Алар арасында Ибраһим Нуруллин белән Мирказим Госманов арасында 1960 елларда сөйләшү булган. Җепшеклек еллары ниндер бер өмет туган Ибраһим Нуруллин калбендә. Ул әйтә, Гаяз Исхакыйның Октябрь инкыйлабына кадәрге иҗатын булса да үзебезгә кайтарып булмасмы? 20-нче йөз әдәби хәрәкәтенә түгел, Габдулла Тукай иҗатында без тулы аша алмыйбыз Исхакый иҗатыннан башка дип керә безнең фән өлкә комитетының мәдәният һәм фән министрлыгына һәм Мирказим Госманов искалганча сөйләшү бик ямьсез, кышкыру җәнҗал белән тамамлана. Нәтиҗәсе Шаян журналында Ибраһим Нуруллинга карикатура чыга. Zamanlar şulay idi deyip
Мирғазым Усманов өзінің истәлеген танымлай. Бу хакта безнең мәкаләләр язылган, шулай да үзенең устазы хакында шулай ук философия докторы, профессор, әдәбият галиме, новатор әдәбият галиме Резида Ганиева кылычлар чәкишкәндә дә бил бирмәде дигән хатирәсендә Ибрахим Нуруллинның Исхакыйны кайтарудагы эш фидакарларча эшчәнлеген түбәндәгечә бәяли. Сүз бирелә үзебезнең 4нче курс студентыбыз Газизова Зөһрәгә. Рәхмәт Зөһрә. Исхакыйчы галимнәрнең берсе, әдәбият галиме Резида Ганиева Ибрахим Нуруллинның бу тармактагы эшчәнлеген бик югары бәяли. Профессор Ибрахим Нуруллинның 20нчы гасыр башы татар милли азатлык хәрәкәтенең юл башчысы, татар әдәбиятының классигы Гаяз Исхакый мирасын халыкка кайтарудагы фидакарлыгын һич тә онытырга ярамый. Ул бу изге эштә башлап йөрүчеләрнең һәм әдип иҗатына төпле фәнни анализ бирүчеләрнең беренчесе булды. Әле Гаяз Исхакый мирасы халыкка кайтасы кайтмыйсы тәгаен үк билгеле булмаган заманда Ибрахим Нуруллин татар галимнәреннән беренчеләрдән булып Төркиягә барып кайтты. Әдипне яхшы белгән замандашлары Мәхмүд Тахир, Әхмәт Тимер, Гадилә Айда һәм башка мәгълүм шәхесләр белән очрашты. Язучы турында бик күп кызыклы истәлекләр туплады. Мухаҗирлектә язылган һәм басылган әсәрләренең ксерокопияләрен алдырды. Аларның кайберләрен үз кулы белән дә күчереп язды һәм аларны Казанга алып кайтты. Галим Исхакыйның Идел Урал исемле тарихи хезмәттән әдип тарафыннан редакцияләгән Милли юл журналының бик күп нөсхәләрен, Төркиядә милләттәшләребез тарафыннан нәшер ителгән Казан журналының кайбер басмаларын, Лондонда Мәхмүд Тахир белән тырышлыгы белән нәшер ителгән, басып чыгарылган татар әдәбияты, татар матбугаты турындагы китапларны да туган илгә китереп җиткерде. Архивка тапшырылган бу материаллар өчен студентлар, галимнәр Ибрахим Нуруллинга бик тә рәхмәтлеләр. Ул Төркиягә килгән ватандашлары арасында беренче булып Истанбулның Әдернәкәбе зиратындагы Гаяз Исхакый каберен эзләп таба. Анда каберстан хуҗалары белән бик озаклап әңгәмә кыра һәм Гаяз Исхакыйның татар халкы өчен олы шәхес булуы турында сөйли. Ибрахим Нуруллин килгәннән соң Төркиядә Әдернәкәбедәге Гаяз Исхакый каберенә игътибар арта. Аны һәрдаим карап, тәртипләп, күзәтеп тота башлыйлар. Рәхмәт. Әйтелгән фикерләр һәм штрих рәвешендә ассызыкланган эшчәнлек Ибрахим Нуруллин Зиннәт улының безнең татар әдәбияты фәнендә, әдәбиятыбыз мәдәниятыбызда үзенең лаеклы урыны барлыгы турында сөйли. Ул киң кырлы, масштаблы галим, тәнкыйтьче, язучы һәм устаз. Әлбәттә, әле аның аерым бер эшчәнлеген, аерым бер аспектлары монда яктыртылмады. Һәм менә мин шул өйрәнүләр барышында Ибрахим Нуруллинның менә шул киң кырлы эшчәнлеге аерым бер фәнни изләнүләргә, диссертация калыбындагы изләнүләргә, монографик калыбындагы изләнүләргә лаек дип табам. Игътибар өчен рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Тахир Шәмсегәлевич. Юкка гына Тахир абыйга шундый озын вакыт бирмәдек. Чөнки менә яңа гына Тахир абыйның китабы басылып чыкты. Ул китап Тукай гыйлмияте дип атала һәм аның иң зур бүлекләренең берсе Ибрахим абый Нуруллинга багышланган. Тахир абый китапны күрсәтә алмассыз микән? Безнең әле менә шундый Тукайны тәкъдим гафу итегез, яңа китапны тәкъдим итү кичәсе дә булды. Юк, рәхмәт. Гүзәл Фәрдин, без сезнең белән очрашкан вакытта мин әйткән идем. Безнең коллегаларыбызның да, минем устазларым бирдә утыра, аларның да бик фундаменталь шундый монографик эзләнүләре бар. Тәкъдир итүне бик
үземнең рухыма ятмый, үземнең китабым. Әмма ләкин бик сөендем. Ул китап басылып чыкканга, ул Тукай гыйльмияте дип атала, аның зур өлеше Тукай фәненең барлыкка килү тарихын күзаллый, аның 100 елдан артык тарихы бар, баскычларын, шушы баскычлар үсеш закончалыкларын, төп сыйфатларын һәм күренекле әйдәүче галимнәр турында аларның Тукай иҗатын гыйльми күзаллау, эстетик ягын карау һәм аларның бәяләре, фәлсәфи карашлар һәм башкалар биредә өйрәнелә. Һәм шулай ук Тукай гыйльмиятының төрле аспектлары биредә яктыртыла. Соңгы елларда бигрәк тә менә Резида Кадировның әйткән гыйбарәсе бар, беренчеләрдән булып. Беренчеләрдән булып безнең әлбәттә Тукай һәр вакыт новатор. Беренчеләрдән булып аның хакында атаклы кешеләр тормышы сериясеннән китап чыга. Беренчеләрдән булып безнең ниһаять Галимҗан Ибраһимовда Тел әдәбият сәнгать институты Тукай энциклопедиясын басып чыгарды һәм тарихы 20-нче елларга ук барып ташкан, 29-нчы елларга Фатих Сәйфи Казаннарга барып ташкан Тукайның академик нәшри басылып чыкты. Менә ул хакта да бу китапта аерым бер күзәтүләр бар. Һәм мин инде еллар Birinci мәкалә минем Тукайга багышланган 1998 елда Фән һәм тел дигән журналда басылган икән. Һәм инде бүген безнең урамда 23нче ел, димәк мин үз гомеремнең 25 елын Тукайга багышлаган булып чыктым. Һәм рәхмәт алкышлауларыгыз өчен. Һәм инде Тукай белән янәшә Ибраһим Нуруллин. Әлбәттә, без Тукай дип әйтәбез икән, безнең күңелебезгә ят итеп Ибраһим Нуруллин исенә килеп төшә. Ибраһим Нуруллин дип әйтәбез икән, безнең күңелебезгә шулай ук Габдулла Тукай. Алар һәр вакыт янәшә атлар. Шуңа күрә аның бу хезмәтнең икенче өлеше шушы беренче бүлек баш астында кирип китә ул, шул концепцияны тулландыра. Һәм анда Ибраһим абый Нуруллинның гыйльми, тәнкыйди, әдәби эшчәнлегенең төрле аспектлары 8 бүлекчә дип карала. Һәм инде ayrım bir neticeler, umumleştirmeler yasala. Hürmetli studentlar, hürmetli okutuşçular, hürmetli alimler, hem ustazlar, şu kitabını yazganda hem giriş yumgak ölçülerin işlegen vakitte bir hakikat, ol benim aytgan hakikat gene түгел инде. Biz Tatar halkının turmuşu, tarihi şakti katlaulu. Biz nindi gina vaqtda, şatlıqlı vaqtımızın bizning, bir şul vaqtlarımızın bizning, biz her vaqtda Abdullah Tokayga müracaat etamiz ekan. Ol bizning yoqlovchimiz bo'lib, tayanishimiz bo'lib, qalqan bo'lib qalqib chiqa. Mana bugungi vaziyatda da, mana biz bugun bizning tilimiz xalqimiz uchun shaqti og'ir shartlarda yashaymiz. Biz Tokayga tayanamiz. Tokay bizni ko'ngillarda zaiflangan umid chotqalarini uyata. Hem bizni halkımız için, dilimiz için, medeniyetimiz için, ruhumuz için, canımız için güreşten tutalmazka, güreşke indi. İhtibarı için rahmet. Abdullah Tokay Edebi Muzeyine işe kilgeçten, bizim indi uzak yıllar işlegen fenli hizmetkarlarımız Mina İbrahim Nurullin'nin Tokay kitabını tulmadıktırdılar. Nәкъ bu kitaptan başla işimni yanadan tağın bir kat okuyup çık, İbrahim Nurullinsiz ekskursiyasilar bulmayı dep aytganlar. Hem mene şundan da ol şolay Tahir abinin yana basılıp çıkan kitabında da İbrahim abinin fenni işçenligi teren açılgan, ana bik zor rahmetler, yana fenni aşışlar dileybiz. Hem hazır sizin itibarga İbrahim abinin in yaratgan jırlarından birsin yanratısımız kile. Gitme sanduğa şıra. O Rüstem Yahinkiye, Gülşad Zeynaşova sözleri anı Aslanın halk artisti Rüstem Zakir başkara. Oh
халык артисты Рөстәм Закиров булды. Хәзер сезнең каршыгызга Ибраһим абый Нуруллинның шәкертен чакырам. Мин инде шәкертен чакырам дип әйтергә ничектер сыйырсынып куям, чөнки минем алпат укытучым, күренекле әдәбият галиме, филология фәннәре докторы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Тәлгать абый Галиуллин. Тәлгать абый бик кичәгә чакыргаштан Ибраһим абый минем укытучым, мин киләм дип шундый дәртләнеп әйттегез Тәлгать абый. Рәхмәт бик зур, рәхим итегез. Hürmetli dostlar, tamir takdir etsenmişsiniz. Mına bizning aprel ayı bik batla olay. Qaysı vakit mına aylar uza bir şara bulmay. Işraşası kile, kişilerini görəsi kile, sileşası kile. Hemen aprel ayında birisi kısırıklap kelgen. Şundan da Tokay ayında her kinde bir şara. Mına biz Fuat Galimuliç bilen bik zor şarada bulduk. Anda Hatip Minigulov'ның kitabının, яңа kitabın prezentasiya oldu. Onun icad turunda sileştik. Ama elbette Tokay turunda da, İbrahim Nurulin turunda da buldu. Sonra göre biz bugün rahatlanıp, bunda da geldik. Hem şundan da bik kızıklı kişi. Birinciden şu kişi bana iki kitap tutturdular. Birisi Ayaz Gülayev'nin Tokay Gelmeyeti, ikincisi Hatip Minigulov'ның hazırki hem burungu Tatar edebiyatı. Tahir Gileziv'e fuytuyuz. Hem ikincisi şu Minigulov'ның şu kitabı. Hem Tahir'nin kitabı şundan da kutlayım Minanı rahatlanıp bana bugün gözlerim bit görmese min tını bıyıklamadım. İlk kitabı bittim. Valdan şu Tahir kitabını okudum. Metem şundan da jigitimiz yerde galim bulup yerde neticesi bulurga değişti. Hem nihayet metem şun mağnasında netice birgen zor ilmi eser yazgan. Hem ikincisi Hatip Yusuf'ның anın elbette kitapları bir küp. Lakin mısında ol üzerinin bütün tırmış yolunun şu küpmede külemde neticesini yasagan. Sonra göre bir eybiyat işraşı oldu. 11. mektep neden Dirbişkı'da hem şun mağnasında Tatar mektebi. Bik eybiyat oldu. Hem bunda da min elbette rahatlanıp geldim. Çünkü İbrahim Nurullin minem uktuşum idi. Mine uktuşular türlü bulan. Birisi kile de şu eserinin işteliğin sili. Obrazlarını sili, süjetin sili, konfliktin aşağı. İkinci uktuşu kile de barıtik teoriyin sili. Bu mine şu mağrifetçilik realizmi, mınsı tankidi realizm, mınsı sosyalist realizm, hem başka. Üçüncüsü kile de barıtik dışkı matoluğuna ihtibar eder. Mine İbrahim Nurullin bir koyşanda mine kilip eserinin işlerini silemedi. Onun için işlerik bizden bilirge değişti bu elbette. Çünkü onun için en mühimi mine eserinin nigizin asılın aşı. Mine o içinden da bu eser bilen nerse eytesi kile yazışı. Olay değil halık menfaatlerini yoklayma, motorlukunu yoklayma, kişi karakterini tuduramı, hem başka momentlarını çağıldırıp her vakitte şu eserinin üzerini tutup alatırgan idi. Hem elbette İbrahim abi şundan da bir gali kişi tüylüyor. Birinciden o frontavik, bir ağırcılıydı, şiirliydi. Hem lakin mine şu derste de, başka yerde de bir koyşan sizdirmedi özünün şiirleyenin, sizdirmezke tırıştı, jigitler bulurga tırıştı. Hem ulanın şoktığına, eybetkine turda kileydi. Ondan sonra İbrahim abine biz indi uktuşu bulup, misal 50. yılın ikinci yarısında, 61. yıllarda indi, tüyü asırda okuluğu indi. O bizge al barda bir praktik var. Kazanda birden bir 35. Tatar mektebi var idi. Hem bütün mektepler Ruska köşkeni Sovet çırında. Hem şunda biz eğrilişip barıp praktik uzatırgan idik. Hem İbrahim abi elbette indi oldu ki metodist tügüleyindi o yüzden. Lakin onun naşul, bugün Rıkayıl Efendi bir motor etti, onun naşul tutup alatırgan prinsipiyelmi karakter var idi. Hem nişli, derste oturabız,
Әлбәттә бер чылап, алда шул конспектны караган була инде. Әлбәттә укып тормыйны улар улай. Менә фәлән ди. Укымышадан кетти була. Теләсән иде әсәрне. Колыңа тутырдылар аны шул. Тотта бәйлән. Теләсән нәрсә сөйләп була. Шуннан Ибраһим абый шул һәр дәрестә биткәч әйтә, анда Галиуллин, Сайфутдинов, Юсупов, Нәкыя Гиләҗева, аның бармаклары менә шулай шартлап тора. Менә җәмәгать әгәр нинди начар дәрес бирергә мисал кирәк булса, менә бу шуның ачык мисалы. Бөтен кешегә шулай ди. Миңа да шулай ди, Гиләҗева да шулай ди, Юсупова да шулай ди. Алдан шул без аны үткәли идек. Аннан соң килештек. Шуннан да дөрес әйтә ул. Чөнки идеальный дәресне без аны бирә алмыйбыз. Без студентлар анда. Әле беренче тапкыр килгәнбез практикага. Һәм шуннан соң инде без аңлыйдык, ләкин шул менә сыннан бәя куйганда безне сүгә, тәнкыйть итә, тәрбияли, ләкин нәтиҗәне әйбәт ясый. Biz практиканы бирдек бөтенебез ди. Аннан соң Ибраһим абыйны без шул ни өчен яраттык? Чөнки ул теге бер кайчан да ваклашмый иде. Ваклашмый, менә син әйтик, нәрсәндер укып бетермәгән, нәрсәндер аңламаган, ниндидер соравың булса, теләсә ни соравга җавап бирә иде ул. Чөнки ул чыннан да теге әдәби әсәрнең асылына кирип, аның чыннан да матурлыгын, һәм әлбәттә ул чордагыча инде безгә бүлгән социологизм бар иде анда. Булырга тиеш андай тәнкыйди реализм, булырга тиеш социалистик реализм, ул заманда бөтенебез аның белән ширләдек инде, мин үзем дә ширләдем шуның белән. Шуларны ачып сала да аны аңлата. Менә шуңа күрә без аның дәресләренә һәр вакытта яратып йөри торган идек. Аннан соң миңа шул ансыкландыра иде Мөхәммәд Мәһди белән дуслыклары. Һәр вакытта алар шул бер тирәдә торалар иде, һәр вакыт шул алдан кайсы чыкса да көтеп тора. Шуннан аларның шул булай инде була. Кешеләр 4нче каттан, химик корпуста иде без шул 4нче каттан. Кешеләр дә шул бергәләп, әлбәттә инде кафега кирип чыгасы бар. Мөхәммәд Мәһди ул вакытта шул юмористик хикәяләрен күп укыйды радиодан, аны әзгенә сәмән төшеп тора. Шуннан да ул заманда телевизордан сөйләдеңме, шунда менә шул иҗат белән радиодан сөйләдеңме, гонорар түлиләр. Хәзер үзең түләп сөйлисең. Заманнар үзгәрде. Шуннан шул Мәһдиевнең шул хикәяләрен укый радиодан, әзгенә гонорар килеп тора. Аны хатын белми. Шуңа Ибраһим абый шулай шул көтеп тора инде Мәһдиевне. Анда Шишмә дигән кафе бар, кичкенә генә шунда киргән чәй эчеп чыгарлар. Бераз гына шәләр. Ибраһим абый аска төшкәч, Мәһди малай ачуланмай инде, таягым 4нче этажда калган бит. Таягка таянып килдем. Шуннан Мәһди йөгереп менеп төшә шул, анда шул хәбәр инде. Менә яшь гомерем профессор Нуруллинның таягын ташып узды. Шул хәтләрен теге җылы мөнәсәбәтләр иде, үзара шул яратып, итеп, ихласый, әлбәттә теге бәхәсләшәләр иде әдәбият турында. Бәя биргән вакытта туры килми бәяләрде. Ләкин бер кайчан да шул зур теге бәхәскә, зур низакка җиткермәделәр. Менә мин үзем Җәмәгать Ибраһим абый турында бик зур сүзләр яздым. Менә шул Таһирга шул бик зур рәхмәт, шуннан да Таһир син каяр тамыр тапкыр görün әле. Ундан интервью бирәсең. Син өчен күңелдән котлыйм сине. Бик матур әйбәт шуннан да теге. Син мин әйтәм Таһир бу гомерен юкка яшәмәгән. Җырда шул турыда иде. Аннан соң шундан да сиңа шул күңелдән котлыйм. Аннан соң менә Ркаил әфәнде уйламасын мин теге Язучылар берлеге рәисенә яллап уйланам. Ул Ибраһим абый белән бик аралашмаса да, аның теге характерын ачып бирде. Шуннан да ул бер кайчан теге беркемгә дә яллап уйланмады. Беркемгә дә телеңгә тотмады. Беркемне дә мактамады. Шунларга күрә менә кафедрадан кысып та чыгардылар анда шул төрле кешеләр, профессорлар, уларны рус әдәбияты кафедрасы эшләде, анда да начар эшләмәде. Ләкин шул үзенең принципларын бер кайчан сатмый иде.
Mana şunlara göre şundan da şun ma'nasında o zamandagıça şun kommunist bulgan ol. Hem indi şundan da mana cemaat kişi bit yaşı da onun iz kaldırırga deyir. Mana İbrahim Nurullin'in 100 yıllığını ne için biz şu kadar götürüp zorlap uzduramız, muzey uzdıra. Çünkü o özünün ömrünün tüp ilişin Tokay icadını öğrenmeye başladı. Onlar İshak'ı icadını öğrendi. Hem şu şir icadın şundan da şun mağnasında kulaçlap, onun nazari yağında, teorisinde, praktikasında açıp salgan zor galimlerimizin birisi. Mana biz Tokay Muzeyi turunda bugün neşteptir söz oldu. Soңғы vaqtda Tokay Muzeyi bik eybet işli, bik eybet uyuştura dip anlayttılar. Elbette bu Tokay Muzeyine kelip maqtau tugul, bütünlüy başka жерде şol. Дербышкадагы мектепте мактау. Tokay Muzeyin şundan da mına soңғы şaralarda men bulurga tırışam. Onda bütün suylanılgan, çıkış yasavçıları da, jırı da, başkası da, şonra göre muzeyga da bir zor rahmet, şunu uyuşturgan için. Mine şol cemaat soңғы sözüm etip, men нәрсе айтасым келе, şundan da İbrahim Nurullin edebiyat tarihinde kala turgan şahıs. Birinciden özünün icadı bilen. Onun hikayeleri, piyesalar var, tenkit makaleler var. Onlar bir kaçan kurtaya turgan tugul. Hem ikincisi, şunun ma'nasında Tokayga ihtibar edip Tokayını götürgen. Çünkü mine Tokay icadını öğrenişlerge hazır küp tapkır jingilrek. Hem şolay olgandan soň Gayas İshak'ı eli kaytıp kına kirgen vakitta reabilitasiyadan kıtılıp şol vakıtta anı götürdü. Şolara göre mine barıgızga da kelgen şimdi rahmet. Hem bizning şundan da ulu şahslarımız var iken biz alarını unuturga teyiş tugul. Çünkü cemaat mine şunday narsa, men anı bugün Minigulov icadını öğrenkende de ettim. Mine kişi yaşayan vakitta biz onu beylep jitkirmeymiz iken. Mine bizning anda ulu galimlerimiz buldu. Hatip Osman, Gali Halid, İbrahim Nurullin hem başka. Mine İbrahim abi özü sen vakitta mine bugünkü onun icadı turunda, şahısı turunda etken fikirlerini işitmişe üldü. Bizning mine şunday bir yüzüne göre elbette şulay yok eybet indi o. Lakin şul kübrek biz kişi fani dünyanı taşlap gitkeç, anı maktay başlayız, anı gütere başlayız. Eğer isen çağında şunu yartısını aytsan da, kişi kanatlanıp, tağında dertlenip işleyen olur idi. Şorak ve rahmet sizge. Tabii bir rahmet sizge. İbrahim abi Nurullin ulaylı drama eserleri avtoru da. Hazır sizin ihtibarga İbrahim Nurullin'in Tokay Peterburg'da dramasından sahneleştirilgen izik təqdim etəbiz. Sahnəyə qoyuşu İlfaq Hafizov İlşatulu, Kerim Tinçurin isimindəgi Tatar Dövlət Drama hem Komediya Teatr artisti, hem şulay Kazan Federal Üniversitesi Filologiya hem Medeniyet Ara Bağlanışlar İnstitutu suyuqlarının Mizgil Yaşlar Teatrı rejissörü. Qatnaşalar Filologiya hem Medeniyet Ara Bağlanışlar İnstitutunun Gafla Tokay isimindəgi Milli Medeniyet hem Məğarif Yugarı Məktəbinin 1-2 kurs studentları Azizullin Kerim, Artur Feritov, Bulat Safin, Rüstem Tıhvetullin, Rasim Ahmedjanov, Ralif G'izdatullin, İlnar Kamayev hem Salavat Alaveddinov. Rahim etiniz. Selam Burkay, Sermur. Selam. Teşekkürler. Yaxşı o'zingiz? Ayvettin, ayvet. Sermur Abdullah efendi. Ishlab o'zingiz gina.
Әлі қайтмады ма? Қайтты. Соң әлі қорықмады. Учаскаға ғына алып кеттілер. Нешігінде? Нәрсе болды соң? Кеше сізден айрылып үйге қайтсам, Молланыр қайда ерген, нишлеген, мен біраз отырдық та енді шыннан студентлар отыра тұрған теге Кухмистерскийға кеттік, ұжынға. Хабир сен білесің енді. Анда ешкіна велоподкладочниклар білен бізнікілер бәрілішлер ясылар. Кешеде шылған 20 велоподкладочниклар бізнікілеріне тұтмай. Городовойда ярақ түгел. Келмемет, сволочь. Біле кім-кімді қиынағанны. Молланыр тегінің янына келді де, яқасынан тұтып. Чего ты смотришь, барабанные шкура деп тұтап сәркеді. Bir zaman tığının yakası üzülüp çıkmasın mı? Tığından Городовой sızgırta başladı, firgavunlar gelip çıktı, bundan dvorniklar. Şol! Uçaskıga alıp gittiler. Çıkarmasalar? Çıkaracaklar! Ben anda buldum. Eş keşkine formalistlerden durar. Полицейский участка için Mullanur kimdir bilesin? Hadi student. Bu келгенше сен адам қияпетіңе кір. Қоя сөлге собынлары. Ғафу итегіз, мен гувернантларға еленмеген, Аллах хабир. Доктор бола ма? Саған өмірден қалмас, әсен дәрі қалып келерге болды. Танылған специалист. Анысы яраған. Тек неше күндірәбісің? Өзі сұрты білен тұра. Е, өзі шығып қоша. Е, докторның шығып қуан. Кирдәрі. Молланы күндірмәсін. Мұна оғыста. Мұна өзі. Бұлақ кезі оқысы. Aspirin bilen aspirin botunu bakmışım. Mene daru Dukay. Şirkuy. Hazır Muşkunluğuna oturup duruyor mu? Abi, niye hatın kızı okumadın sen? Hele bilen öğredin mi? Estağfurullah diyor. Şulet. Nege boş kıyal. Atın kız oğlanları da elhamdülillah yok tugul. Habir diline tişe. Karar. Haydağız. Şairinin keşkine bilmesinde zor meclis hesabalık. Oo, sen misiniz? Rahmetiniz. Zemzem soğuğuna çıkarganını kıtıp durgansız. Uzun bulur efendi. Vahita, sizge Gafur'dan, Fatih'tan, Dolesker'den selam. Rahmat, duruguz. Bozanda buldunuz mu? Eye. Minimumda kelganda qo'yib berganlar. Hey, onday xabar tez kelib jete. Siz ne yapsın abi? Qozon nishsin, qozon. Qozon to'yni. Evet. Harar, yig'ilishimiz. O'tirib. Üstünde ellerni разнообразие yuqtau, g'ayib bitmasiz. O'tirib. Kimdir sınaram deyip koşuğa. Beregiz! Oo, Fettah Hamza. Maqtab terisen, gisenmi? Bunday yigitlarni de maqtamasam endi. Duradigan shikirlaring jimirtib pasta qolsang. Shu Umarur, Qozondan necha borib qaytding? Nima degan Fatta qilsang. Hayda kiradi. O'tir. Yaqizib tashla. So'tiqis. Kelashaq ishim. Dürüst. Hop! Vararız öyle. Cemaat. Tukay. Tünde bu yıklamışa. 41 paşak şiir yazgan. Gıdı. İşlerine bitmeyenler. Gelgen kimdir anda Tukay? Kilesi kişi kilip bitti bu ayında. Olsa indi
Görürüz. Ayttım bey. Servisiniz efendiler. Rıksat bey. Hocanın kumuyla kimin vakti? Uzunuz. To'qayning hukmini qachon tor bo'lgani baraman. O'tirsam bo'ladimi? Uzunuz ayda. Uzunuz. Abdulaziz men mana Ne bo'ldi? Qamash turunda yana maqolangizni o'qib chiqmasin dedim. Ya. G'orib, do'ng'iz. Buni sen yozasan bey. Ming rahmat seni tug'an. Mana zaman bizning turida paytaxt gazetlar yoza boshladi degan. Nega gazeta bu? Zvezda. Sotsial-demokrat qarorgini. Zvezda. Marhum Yamash hovlida düştü. Tek şulay da onun bilen soluna botayım. Men alıp tavuşmak. Ama bilasizmi mana? Sotsializmni yo'lga chiqaruv ikkinchi tavuşmak. Ama men shuni topdim yigitlar. Qora kuchni ag'darib tashlaydigan quvvat olar, ishchilar. Olarning kuchli jig'larin bir-birisi uchun o'lib turganlarini ko'rib, menga tayanch nuqtasi, menga tiriklik suvi. Peterburg. Hayronmen do'stlar. Bu shaharga ko'pmagina rahmat o'qisam da oz bo'lar. Люблю тебя, ветра творенье, люблю твой строгий, стройный вид, невыдержавное течение береговой ее границ. Bosh üstünde yemsiz bulut, salqin tuman. Peterburg o'zi quyosh, Habib. Do'stlar, mening sizga bir shi'rimni o'qib ketasim keladi. Biraz o'qish kerak albatta. Siz aliga sizlanasiz, men hozir kelaman. Yaxshi, yaxshi bo'ling. Hayır, Allah'ın mana narsa ko'ngayna doktorga ko'rsatish uchun zagorsman narsa ularga oldi. Yoksa işitesi de kelmaydi. Yanılada olmasınmı? Tırışıp qolarmı? Tek doktor bilen gene iş bitmeydi. Davala oturun dayılar da kerak. Biz silashgan edik. O'zaro solishirdi. Ko'pmi yerdan bo'ldingiz? Qo'yda jiberasiz. Shveysariyaga minsiz ish bo'lmas. Ansin buni tobar bizimga. Kichkinagina nizoq shamag'at. Bir-birisi uchun o'limga azir bo'lgan ishlarini ko'rgach, ularning kuchli jig'larini eshitgach, aliga shi'ir yo'llarida. Mana sizdan hukmga. Biz 5-yilni bir kunni uyandiqdan bilan ishga da'vatda bizni kimdir izgi nom bilan ishga yog'ishir shoq yetib, yemsiz uzun tun o'tganin ko'z ochib bildik biz o'sha ko'kdagi shulpon bilan. Bo'lsa da o'sha chaqda bizda kirsiz iymon, sof ko'ngil, ko'z hamon bo'ldi irinli, yuzda sof ham pok tugil. Shu sababdan do'stni dushmanni durust farq etmisha ko'p sataştırdı prezir shaytonni shin inson bilan. Anga mingi bosh bilan ishladik, bo'lsa qabul. Jabrail ul ashqan ishlarga 8 qat ko'kka yo'l. O'tdi endi do'stlarim, ul o'tgan ish ne bo'lsa ul. Endi ishlik sof, oshiq ko'zlar bilan, shin ong bilan. Aferin. Bek dürüst sizler Tokay. Şınlandı. Gelecekte bizni kılıçlar küter. Tegalarını boshqarib shiğu uchun sof aql, oshiq ko'z kerak. Tek bir narsani unutasiz Tokay. Shi'rda tugul. Sof aqldan qola sog'liq, tozalik kerak. Mana unutuv xalqi qarshısında jinoyat. Siz vrachda ko'rinib, sınaqlab bo'lmagan ishsiz. Aytdim men ularga, ya vrachni olib kelmanglar, ya o'zini olib bormanglar. Abdullah, şallamaydı. Şakırdık Abdullah. Şakırdık. Ana, yüzleri. Keldilar. Sen misiniz? Takip ediniz.
Sen misiniz efendiler? Sen misiniz? Avrupa'da. Bu ne? Sen misiniz? Sen misiniz? Avrup. Malatsom. Yokka kelgenmen ahire. Şulay da varağız indi. Yarayı. İşetmez. Bizning ish shunday. Chaqirganlar ekan kelamiz. Avrup bo'lmasa tapamiz. Mix ko'rib beramiz. Menga da bir avro yog'ishtirsin degan doktor. Siz yashik. Ikkinchi masala. Eshitdim. Tatarlarning eng zo'r shoiri ekansiz. Yolg'onlaganlar, yaxshiroq davolasın deganlardir. Qiynaqlanib matashmadingiz. Nus, efendiler, bizni ikkimiznikini qoldirib turishdi. Haydagiz chiqib turib yigitlar. Shishinigiz, yosh yigit. Так, sulağız. Tağın. Yaray, bu aylanınız. Sulağız. Tağın. Так. Mine nasıl şulay? Okunuşta bir yok. Тик şulay da izlерek Peterburg'dan gitarga kengash berem. Ondan so'ng Kenya kurortlarning birisine borib, 2 oy tutash davolanirga kerak bo'ldi. Ham izga yetarsiz. Qimiz ishsa narsa bo'lar, doktor? Qimizdan da foydali bo'lar. Lekin men sanatoriyaga borib kengash berar edim. Do'stlaringiz kirsin. Efendiler, 6 aydan artıq yaşayınız. Sınıfız qaytayım. İndi kengash deysizmi? Eng yaxshi kurortlarning birisine borib davolanganda 5 yil yashatirgan mumkin. O'zini aytmadin. Foyda qo'yib yuborgan ekan. Elektrisiz öğrendi. Yo'q, o'rnig'ini yaxshi. Dostlar, o'z umrimda 2 martaba doktorda bo'ldim. Birisi Azrail'di, busi farishta. Qo'yib tugan topdim bu shigambarni. Universitet doktoru Abdulla efendi. Ha, hali chiqib tushgan to'g'ri ekan. Yaxshansi. Qimiz ishim, ketam Troitskiga, tozarg'ash, ishga. Voy, yayilsa yerlar hali. Siz narsa? Honorar. Olmayım. Şagiriyizning tazoruvi menga gonorar bo'ladi. Rahmat sizga doktor. Yangadan to'g'anda ketdingiz. Yaxshi. Sen sağ tiriligingizni tiling. Xo'shiz, efendiler. Sen sağ olunuz doktor. Sağ olun. Sağ olun. Ya, işlimiz? Islanın. Bana benim zurdan en birinci Pushkin salası lisey. Varağız. Başta restoranda To'qayning shodliqli xabarini izlamayotsak eshak. Dürüst. Первоклассный restoranda. Ondan teatrga Rahatga Evgeniya Negel. Buna bit. Teatrga baş üstü. Eylegiz babadana bitmeyik dostlar. Aspirin batırdan kaldır. Sabahım kutlayın. Yok To'qay. Bu kelish bitirga yaramay. Şu an sizmi? Xudayga ko'ra vaqt beraykan ishlari sindirib berdi. Senin kişiler To'qay hoy-hoylar. Lekin ularni saqlarga kerak. Bizden düşmanlarını şeyler kun kileşek. Eylegiz ipleşler. Biz To'qayga yol berik. Rahmat sizga.
Мәдәният-ара багланышлар институты каршында эшләп килүче Мизгел театры студентлары булды. Һәм хәзер сезнең каршыгызга татар әдәбияты кафедрасы профессоры, филология фәннәре докторы, күренекле галим Фуат абый Галимуллинны чакырырга теләр идем. Фуат абый, рәхим итегез. Бүгінгі кешені Қазан Федераль университетінің филология һәм мәдәният ара багланышлар институты дағы татар әдәбияты кафедрасының оештыруы ул табигый. Дөрес, безнең дөрес кенә түгел, чыннан да Ибрахим Нуруллин Казан университетында укыды, анда аспирантурада калды, анда диссертациялар яклады, профессор булды, галимлек эшчәнлеге шунда булды. Ягъни бүтән тормышы Казанга килгәч университет белән бәйләнгән иде. Һәм ул әлеге белем уку йортының аерылгысыз шундый юлдашы булды. Һәм шуңа күрә менә 100 еллыгын шулай матур итеп хәзерге кафедраның укытучыларының, студентларының билгеләп үтүе бик табигый. Ул вакытта Казаныбызда 2 югары уку йорты татар теле һәм әдәбияты буенча белгечләр, укытучылар әзерли иде. Аның берсе 130 еллык тарихы булган Казан дәүләт педагогика институты. Безнең бүленеш тә бар иде. Тау башындагы университетта нигездә шигъриятны өйрәнсәләр, но әлбәттә бу әле алар теге әдәбиятны тулайым өйрәнмәделәр дигән сүз түгел. Безнең педагогия институтында прозага, драматургиягә игътибар зур булды. Һәм безнең Ибрахим ага Нуруллин ничектер безнең педагогия институтын яратарак төште. Менә без аны еш кына үзебезнең күп кенә кичәләребезгә дәшә идек, чакыра идек, чыгышлар ясый иде ул. Үзебезнең галимнәр белән очраштыра идек. Һәм инде аның менә Габдулла Тукай дигән әсәре Тукай премиясенә тәкъдим ителгәч тә иң беренче җылы киң итеп сөйләшү безнең институтта булды. Ул әйтә иде: "Миңа монда ничектер җылырак, рәхәтрәк" диде. Чынлап та безнең арада нинди дә булса анда теге конфликтлар юк, аның белән шулай бит. Бергә килсә ул кунак булып килә, без хөрмәт итәбез, җылы сүзләребезне әйтәбез, аны рухландырабыз. Һәм ул әлбәттә инде безгә карата менә шулай уңай фикердә булган. Аннан соң мин үзем шәхсән аның бик күп игелеген күрдем дигәндәй. Менә мәсәлән, ул бит инде 20-нче йөзбашын ныклап өйрәнде. Дөрес, аңа кадәр дә бу чор өйрәнелмәгән дип әйтеп булмый иде. Менә безнең институт профессорлары Мөхәммәд ага Галимуллин, аның тормыш иптәше доцент Җамал апа Вәҗиева 20-нче йөзбашы буенча андагы авторлар коллективларын айрым шушылай бит тикшереп, гомуми бер фикер әйтеп 20-нче йөзбашы турында шактый кызыклы, бүтүнлекле сүзләрен әйтергә өлгергәннәр иде инде. Ләкин Ибрахим ага аларның карашларын, аларның хезмәтләренә нигезләнеп, тагын да үстереп, 20-нче йөзбашы турында махсус югары уку йортлары өчен хезмәт язды. Менә аны безнең Таһир әфәнде бик матур итеп әйтте шушылай бит. Бу хезмәте аның бик югары бәяләнде. Фән
dairəsində, yazışılar dairəsində, lakin ol özü qanaat түгел idi. Yox, min bu xizmətimdən heç də qanaat bula almayım. Min bit əйтәсез sözlərimni әйтә almadım. Bu şuradağı yazışlarının icatlarına, onların fikirlərinə тирәнрәк кергән сайын, min bu əsərimnin bütün түгенлеген, ягъни тарихи дөреслекне, әдәби дөреслекне, фәнни дөреслекне тулысынча әйтеп бирә алмадым. Ул шурда әйтеп тә булмый иде, дип үкенүен белдергән иде. Моның сәбәбе, әлбәттә, инде менә Рыкаил әфәнде дә бик дөрес итеп әйтеп китте. Аның бу хезмәтендә Гаяз Исхакыйның исеме дә юк. Ә бит Гаяз Исхакый 20-нче йөз башында безнең әдәбиятыбызның күрелмәгән дәрәҗәдә әнә шулай 5-нче елдан 17-нче елга кадәр, ягъни 12 ел эчендә югары күрсәткечләргә, нәтиҗәләргә ирешүе Гаяз Исхакыйдан башка була алмый иде. Ягъни Ибраһим ага моны тирәнтен аңлаган, үз әсәренең шундый теге үзек-тәтек булуы һәм кирәкле материалның Гаяз Исхакый эшчәнлегенең булмауы өчен борчылган. Һәм менә инде чынлап та теге беренче мөмкинлекләр булу белән ул турыда әйтелде. Ул Төркиягә барып шушылай бит мәгълүматлар алып, аралашып кайтты һәм инде менә Совет хакимияте елларында Гаяз Исхакыйның беренче китабы зиндан басылып чыккан вакытта кереш мәкаләне бик әтрәфле итеп ул язды. Менә бирдә яңгыраганча Габдулла Тукай һәм Фатих Әмирханнар турында монографияләр чыкты. Ләкин ул Гаяз Исхакый турында мондый әсәр язарга өлгермәде. Менә каян килгән аңа шушы идея, ягъни Гаяз Исхакый. Бердән әлбәттә шул чордагы 20-нче йөзбашы әдәбиятын өйрәнгән вакыттагы ниләр, матбугат, шулай вакытлы матбугат материаллары, шул чордагы хәл әхвалны өйрәнү. Икенчедән мин уйлыйм, күпмедер дәрәҗәдә Әмирхан ага Еникинең хезмәте бик зур булган. Мәгълүм булганча, Әмирхан ага Совет хакимияте елларында да Гаяз Исхакый әсәрләрен тулы күләмдә, менә инкыйлабка кадәр чыккан әсәрләрен, аны бит инде Ибраһим Нуруллин шуларны кайтарып бастырып чыгарасы иде дип күп хыялланган иде. Алар Әмирхан Еникидә булган һәм ул шуның белән азыкланып яшәгән һәм Гаяз Исхакый хупламаслык бер генә әсәрдә язмаган. Менә Ринат Харис, Ринат Максумулы Харис безнең халык шагыйре, Россия дәүләт премиясе лауреаты үзе шаһид, Ибраһим Нуруллин белән Әмирхан ага еш кына аның фатирында очрашалар иде диде ул. Һәм бер очрашуда үзем дә булдым диде. Менә күрәсезме, нинди тәэсир ясаган Әмирхан Еники Гаяз Исхакыйга игътибарны юнәлтү дә Ибраһим Нуруллинга йонды. Икенче бер мисал, инде бераз соңрак, мин кандидатлык диссертациясын гомумән аспирантурада да анда үттем. Уфада Башкорт дәүләт университетында якладым. Анда минем фәнни җитәкчем, ул университетның проректоры, профессоры Мидхәт Фазлыевич Гайнуллин иде. Менә бер тапкыр Мидхәт Фазлыевич Казанга килгәч, Болгар кунакханәсендә тукталды ул. Без аның белән шәйләп утыра идек, Ибраһим абый килеп керде. Ул аның килгәнен белгән, алар дуслар име, менә без шунда иркенләп сөйләшеп утырдык. Һәм анда сүз беләсезме, Гаяз Исхакый турында да барды. Менә аның өйрәнгәнлеге, инде күп мәгълүматлары булуы, ләкин әле
кейін тикшерініп кетерге мүмкіндік болмауы турында өкініш білдіріп отырды ол анда име. Менә күрәсіз юкка гына түгел, аның Гаяз Исхақи белән кызыксынуы һәм инде менә шушы эшкә ныклап алынуы, ләкин гомере җитмәүе. Кызганыч, аның гомере җитмәде менә бу эшкә. Андан тагын бер кызыклы сүз әйтәсем килә. Бер сөйләшеп утырганда ул миңа әйтте: "Менә мин 20нче йөзбашын инде эшләп киләм, дәвам итәм. Ләкин безнең шәп-шәрә бер җидек урыныбыз бар, чорыбыз бар. Ул 20нче, 30нчы еллар. Шул чордагы каршылык, шул чордагы әдәбият тагы катлаулылык мәсьәләләре 20нче йөзбашында өйрәнделәр. Аннан соңгысында, ләкин менә игътибар итегез, шул 30нчы еллар кала бирә. Шуңа тормышта булганынча керергә көч-куәт җитми. Кыюлык җитми. Менә шуны өйрәнергә кирәк. Менә бу минем карашыма туры килде. Чөнки 20нче гасыр әдәбиятын өйрәнгән вакытта мин нәкъ менә шуңа игътибар иткән идем. Ник безнең 30нчы еллар шушылай өйрәнелмәгән? Һәм шул эстетик таләпләр белән, эстетик законнар белән шушылай бит социологизм таләпләренең каршылыгы турында материал җыя башладым. Һәм үзебезнең кафедра мөдире белән киңәшләштем. Юк, син маташма, чөнки язсаң да сине беркем дә басмаячак, беркем дә сиңа алга таба юл бирмәячәк. Ул ябык чор, диде. Мин шуннан соң Ибраһим абый белән сөйләштем. Әйтәм, менә шундый җавап алдым мин. Өйрәнә тор. Очраган берсен салып бар папкаңа. Җитәр вакыт. Менә шулайрак сөйләшә торган иде ул име. Менә шундый миңа ни биргән иде акыллы киңәш. Инде берничә генә сүз әйтәм дә тәмамлыйм. Менә аны Тукайдан мирас итеп алып, туры ни әйтәләр иде инде, туры кеше дип, туры Тукай кебегрәк итеп, туры Ибраһим абый диләр иде. Беркемнең күзенә карамыйча, беркемнең абруена карамыйча, ул үз фикерләрен туп-туры итеп әйтә иде. Менә Атила Расих белән алар дуслар иде. Атила Расихның язга авазлар 2 буйдак дилогия чыкты, соңыннан 3нче кисәген сынауны язды, ягъни трилогия. Һәм шушы дустының әсәрен бер язучыларның йомгаклау җыелышында тетте дә ташлады. Шул кадәр име, аны инде бетереп ташлады дигәндәй. Атила абый аңа үпкәләп тә йөрде. Ләкин ул зур язучы иде, зур әдип иде. Шуңа күрә алар арасындагы бу мөнәсәбәт, матур мөнәсәбәт күпмедер вакыттан соң яңадан кайтты, яңадан шушылай алар дустана мөнәсәбәтләрен дәвам иттерделәр. Аның 70 яшы тулганда ул миннән үзе сорады: "Сүксәң сүк, мактасаң макта, ләкин минем турында юбилеема бер каядыр бер мәкалә чыгар әле син", диде. Һәм мин үзе булып калган кеше дигән мәкалә бастырдым Социалистик Татарстан газетасында. Һәм ул шуннан соң минем юбилеемның банкет өлешен син алып бар әле дип, Акчарлаклар рестораны бар иде ул чагында име. Менә шунда 2 ел чатында, менә шунда име зурлап уздырган идек. Ибраһим абый әдәбиятыбыз, 20нче йөз әдәбиятыбыз ныклап торып, чын фәнни нигездә өйрәнүгә ныклы нигез салып калдырган улуг галимебез. Менә аннан соң Рашад Гайнанов шушылай бит
Зөфәр Рәмиев, менә Таһир Гилажевлар бу эшне лаеклы дәвам иттерәләр. Димәк, Тукай мәктәбе, Тукай гыйльми дөньясы дәвам итә. Монсысы иң куанычлысы. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә бик зур. Һәм хәзер сезнең каршыгызда Ибраһим абый Нуруллинның кызы Гүзәл Ибраһимовна чакырыр идем. Рәхим итегез. Бик кызык була бит. 70 яшьлек кызы Ибраһим абыйның бүген кичә 100 яшь булды. Бүген бик кызыклы, тирән татарчам начар булды. Әтимәт әнем белән үлгәч, татарча һәр көнне сөйләшми башлагач, менә онытыла башлый инде ул татарча. Шуңа күрә бик кыен миңа. Ничек тә булса сөйләп карыйм инде. Кайбер әйберләр мин дә белмәгән идем. Кызык әйберләр, кызык диделәр. Шулкадәр әйбәт булды бу. Менә шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсем килә бүтән организаторам, выступающим, студентов вижу, студенты. Это так радостно, что молодежь интересуется, знает, участвует в таких вечерах. Это очень радостно. То есть я, честно сказать, не ожидала, что к столетию будет организован вот такой вечер воспоминаний, встречи. Никак не ожидала. И поняла, что действительно Атием наш очень много сделал для татарской культуры, для татарской литературы, для того, чтобы память была вечная, долгая, самые лучшие устои он пропагандировал. Он очень, вот всю свою жизнь, сколько я его помню, с мамой они на кухне все время обсуждали, татарская культура, татарская история, татарская литература, все, что касается татари, для него было свято, и он всю свою жизнь положил на то, чтобы вот изучать, просвещать, поддерживать вот все, что связано с татарской нацией, с татарской культурой, язык. Вот видите, язык сложновато получился говорить. Поэтому огромное спасибо всем, кто принял участие, кто помнит его, так хорошо о нем сказали, интересно говорили. Огромное всем спасибо. Бик зур рахмет. Hörmətli qonaqlarımız, mənə bugün bizning İbrahim abay Nurullinның tuğuna 100 yıl tuluğa bağışlanğan ədəbi muzikal kişəmiz axırına yaxınlaşdı. Әлеге кичәне оештыруда актив һәм бик күп эш башкарган өчен Казан университетының филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты галимнәренә, студентларына, җитәкчеләренә бик зур рәхмәт әйтер идем. Чөнки менә Таһир абый сезгә аерым рәхмәт, Сәритовна бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Шулай ук хөрмәтле студентлар, кунаклар, галимнәр килгәнегез өчен, безнең белән бу чарада Ибраһим абый Нуруллинның эшчәнлеген тагын бер кат барлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Алда да зур уңышлар телим, студентларга инде Ибраһим абыйның иҗатын өйрәнеп, сезгә дә яңа фәнни ачышлар ясарга насыйп булсын. Рәхмәт сезгә бик зур.